Газиз милләттәшләрем! Аллаһы Тәгалә адәм баласын шулай яраткан. Син бу дөньяга килгәнсең икән, китәсең бар. Үлемнән беркем дә качып котыла алмый. Бу, гади генә итеп әйткәндә, яшәүнең һәм үлемнең бер әйбере генә. Нинди сүз кала? Адәм баласы бу дөньяга килгәч үзенә төшкән вазыйфаны башкарып чыга алдымы? Шушы әйбер генә безнең күңелләрдә кала. Минем иптәшләрем Дунай турында шундый матур итеп сөйләделәр, мин инде кабатлап тормыйм. Бер генә сүз әйтәсем килә, менә бүген сез килдегез, менә сезнең килүегез, әлбәттә, минем өчен иң кадерлесе һәм иң зур хөрмәт шушы. Адәм баласын адәм итеп соңгы юлга озату һәм кешеләрдән якты сүзләр ишетү. Барыгызга да безнең кайгыны уртаклашкан өчен бик зур рәхмәт. Гаилә исеменнән, туганнары исеменнән.